Сен ярты сүзін әйтесің да, опять ұнытасың. Ярты сүзін әйтесің да, ұнытасың. Бүлдірме, ұнытам. Әйде сөйле Несі айта давай. башладым мен? Білмеймін мен. Тыңламадым мен сені. Әйде башлап жібер тапшыруны. Бүгін тапшыруны Илюзия башлай. Сәлем. Все. Тема сенден нач бүгін да? Тема менен бүгін әйе. Мен аны білмеймін, кстати. Все. Комментарийлар, лайклар. Пожалуйста, язығыз. Ұялмағыз. Бізге язығыз. Паласкомға язығыз. Бізге бек рахат болыр. Приятно болыр. Айда, міне сен бүгін нәрселер ішледің? Күні бойына ма? Мхм. Ошарға пішірдім. Тағын? Балла білен ойнадым. Тағын? Китап оқыдым. Мхм. Намазлар оқыдым. И жиштырдым, все. Мхм. Поныть успела. Ансы нәрсе тағын? Эмоциональный выгорание болып алды менен бүгін. Резко ғына. Мен бүгін ішледім. Центрға бардым, көріштім. Кішілер білен. Анасын офисқа қойттым да ішледім. Хәм менә хәзер кеш белән без синең белән икәүләшеп, рәхәтләндерешеп подкаст яздырабыз, әйме? Менә синең менә бу тасвирладың бит көне буе эшләгән әйберләреңне, әйме? Менә бу эшләгән эшләрдә мин юк. Хәм син үзеңне ничек тоясың? То есть син вообще менә Anlamadım вообще к чему. Типа, мен сені ойламанға дейдің, что ли? Yok, менә сені ойлап тұрдым. Yok, biz bit эшләгән эшләрдә менә син аерым нәрсәләрдер эшләдең, анда үзеңчә вакытны үткәрдең, ашарга пешердең, анда белмим мин, гарәп телен бәлки өйрәнеп алгансыңдыр. Өлгермәдем бүген әле. Әйтәсем килә, менә син ул эшләгән эшләрдә минсез эшләдең, то есть үзең. Ну да. Һәм үзеңне ничек хис итәсең? Нормально. Им, по-моему, аңладым нәрсәгә клонишсың. Әйе. Нормально хис итәсең. Безнең тема теге уртак шөгыльме? Общее времяпровождение? Әйе. Но без бит синең белән планировали теге төшерергә. Поэтому минем планда барбер син бар. Юк, башта түгел иттереп, нормально иттереп итәргә кирәк бит. Менә бүген безнең тема Бергә үткәрә торган вакыт кирәкме ул гомумән, яисә кирәк түгелме? Минемчә, бергә үткәрә торган вакыт булмаска да мөмкин. Чөнки соңрак әйтермен. Булмаска да мөмкин. Ул теге не критично. Әгәр дә ират белән хатын кыз үзләренең шөгыльләре бар икән, бик яхшы. Уртак шөгыльләре бар икән, тагы да яхшырак. Но ул булмаска да мөмкин. И как бы это нормально. Мин улым киресенчә. Так. Гаиләдә минемчә. Ир белән хатын арасында бары бер ниндер уртак бер әйбер булырга тиеш. Ну, шөгыль белән инде. Ну, ул төрле булырга мөмкин. Булсын ул бренди спорт, булсын ул бренди хобби, мәсәлән, там атта йөрү или гарәп телен өйрәнү. Но минемчә ул булырга тиеш. Ну, монда нитәргә кирәк, теге ассызыклап әйтергә кирәк. Уртак шөгыль ул мин әйтмим, бер-береңне теге күрмичә, сөйләшмичә йөрисең, теге һәрберсе үз тормышы белән яшәп, бер-берсе белән аралашмыйча йөриләр дигән сүз түгел. Монда сүз бара үзеңнең хобби, үзеңнең кызыксынулар турында, менә шундый әйберләр уртак булырга тиеш түгел диесем килә минем.
То есть менә син өйләнештән була бит инде менә хатын кыз ир-ат алар үз тормышлары белән яшиләр. Һәр кешенең үзенең ниндидер шөгыльләре бар, кызыксынулары бар, хобби дип әйтик инде. Һәм ну әйтик әйдә мисал өчен әйтәбез менә вот бар берәр спортсмен анда әйтик анда футболист ул футбол уйнарга ярата, анда буш вакытында егетләр белән дә PlayStation'да уйный. Һәм бар кыз ул там рәсем ясарга ярата, анда биюгә йөри һәм тагын ну шундый шөгыльләр инде. Һәм алар кушылалар, һәм бергә яши башлыйлар, һәм инде понятно, что алар эзләргә, ну, эзли башлыйлар уртак шөгыльләрне. Но выясняется, что юк андай нәрсә. Ну аны бит булдырып була, теге, ну эшләп карап инде. Тегендә барып карап, монда барып карап. Теге былай түгел инде. Вот мин спортсмен, син там художник. Безнең не клеится общий әйберләр. Чё за отмазка дурацкая? Монда может быть просто иратның теге хатыны белән күбрәк вакыт үткәрәс килмидер, а? Бар менә тулы сформированная личность. Икәү. Берсе хатын кыз, берсе ир-ат. Алар кушылышалар. Кушылышалар, өешеп яши башлыйлар. Әйме? Минем әйтәсем килә. Алар әлбәттә уртак сөйләшеп, максатлар, анда гаилә кору, уртак максатлар турында сөйләшәләр. Но әгәр дә аларның уртак шөгыльләре табылмый икән, это не критично. Ну без бит Яшәп була, ул үзенең эшләре белән эшли, ул үзенең эшләре белән шөгыльләнә. Аннан соң өйгә кайталар кич белән, сөйләшәләр матур итеп. Сөйләшәләр, фикер алышалар. Менә минем шундый нәрсәләр булды, менә минем шундый нәрсәләр булды дип. Һәм это нормально? Юк, нормально, мин сүздә әйтмим, но без бит әйтмибез ниндидер специфичный әйберләр турында. Теге сноубордта бергә йөргән, например, ул да теге общее времяпровождение бит инде. Но можно бит теге гади генә кич белән, например, сез бергә утырып сериалның бер сериясын карыйсыз. Всё, менә вот сиңа общее времяпровождение. То есть теге из пальца высасывать не надо дигәндәй, и хатын довольный, син довольный, наверное. И всё, и нормально. Общее времяпровождение түгел, что или менә шулай кайтып сөйләшү, там бер сәгать теге выделяете бер-берегезгә. Тоже общее времяпровождение, просто мин нәрсәгә әйтәм, психологлар да әйтә бит. Качественное времяпровождение кирәк. Теге, тукта. Мөнәсәбәтләр яхшы булсын өчен, менә анда качественное времяпровождение булмаса, сез күршеләр кебек яшисез. Теге берсе там своими делами йөри, монсы үз эшләре белән йөри. Теге пересечение куясың, куя. Пересечение? Да, син там ике классный шундый личность прям, эшләре белән, хоббилары белән. Извините, а нафига сез семью создавали тогда? Сен әйтәсең общее времяпровождение. Вот безнең шундый ничек дип әйтим, проблема да түгел инде ул, шундый сөйләшү булган иде. Мин бит инде күбрәк өйдән эшлим бит инде. Дистанционно. Эшкә китеп йөрмим. Ну, йөрми идем. Һәм минем өчен, то есть вот син миңа һәр вакытта да әйтә идең. Вот без бергә вакыт үткәрмибез. Но мин 24 сәгать буе өйдә. Мин бер кая чыкмыйм. Һәм минем өчен ул бик сәер нәрсә иде. Син минем белән вакыт үткәрмисең. Ничек инде вакыт үткәрмим? Мин бит 24 сәгать синең яныңда утырам. Аңлат әле миңа менә шул позицияны, нинди позиция соң ул шундый, когда вот без синең белән янәшәдә утырабыз, һәм без синең белән вакыт үткәрмибез. Бик җайлы. То, что син там көне-төне утырасың компьютер артында эшләбәйме? Мин теге ашарга пешерәм, җыштырам, бала карыйм, например, үз эшләрем белән йөрим. И без синең белән менә шул көн дәвамында ну вообще не пересекаемся дигәне. Ну в смысле, не то что теге бер-беребезне күрмибез, а вот опять-таки менә шул качественное времяпровождение юк. Менә шул Аңлат миңа алай булгач ул төшенчәне, нәрсә дигән сүз соң ул? Качественное времяпровождение. Нәрсә соң ул? Ну мәсәлән, выделяем без үзебезгә там 1 сәгать, например,
телефондарыбызны алып коябыз мәсәлән, әйме? Утырабыз и спокойно по душам сөйләшәбез. Сорау. Аха. Алайса сен былай дидең. Менә мисал өчен даже менә бергәләшеп утырып сериал карадың. Качественныймы? Качественно дидең сен миңа. Коямын да качество. Yok, сериал карау тоже, миңа кажется, качественное времяпровождение. Беренчедән без телефондарны алып коябыз. Әйме? Тукта инде, тыңлап бетер. Телефондарны алып коябыз, әйме? Икәү общий бер там историягә вовлечены дигәндә, әйме? Өченчедән без аны, обсуждать итеп утырабыз мәсәлән, әйме? То есть без сөйләшәбез теге в контексте сериала, но без Күлмәле. Юк, күлмим. В контексте сериала сөйләшәбез. Һәрбер кешенең свой язык любви дигән әйбер бар, әйме? Вот миңа мәсәлән важно менә качественное времяпровождение. Миңа теге сүздә алай особо мөһим түгел. Миңа вот менә шул игътибар кирәк, чтобы син там менә качественно минем янымда булдың. Не так, чтобы теге перед компьютером утырасың син, просто миңа карамыйча нетмичә, ну, мин бит синең яныңда булдым. Миңа вообще не канает, короче, так, әйме? А бергә, например, утырып бер кино карарга, кучаклашып, там сөйләшеп, вообще классно. Минем просто хәзер сказывается, белмим, бу теория, сказывается шундый уй, что качественное времяпровождение синең сүзләрдән, синең күз аллавыңнан, ул как будто бы сиңа кызык булган әйберне икәү эшләү. Юк. Ну-ка, вот без сиңа ошаган сериалларны караган бар бит. Инде по-английски скажи. Breaking Bad. Вот, карадыммы мин аны беләсең утырып, хоть миңа и супер кызык булмаса да, миңа утырып карадым. Ну, кызык җирләре булды, конечно. Аннары тагын ниндер сериал карадык. Ни? Доктор Хаус. Чего стоит? Доктор Хаус. Сиңа да ошый, миңа да ошый. Или сериал булмасын. Соңгы арада нинди шөгыль таптык әле без? Подкаст яздырырга. Юк, до подкаста. Спорт. Теннис уйнаргамы? Теннис. Ну, без теннисны уйнадык инде 4 тапкыр. 4 тапкыр түгел. Ну, 4-5 тапкыр уйнадык бит, уйнадык. Кызык, Сиңа кызык, ошый, миңа ошый. Дөрес, әгәр дә ике кешегә дә кызык булса, ну, то есть нормально. Но минем просто әйтәсем килә, әгәр дә андый кызыксынган әйберләр булмаса, вот син әйтәсең, что это критично, но критично түгел дип уйлыйм мин. Критично. Ничегендә критично булсын, то есть ике кеше разный интереслар белән, то есть төрле шөгыльләр, то есть, ну, төрле кешеләр була бит. Була иҗади кешеләр һәм иҗади булмаган кешеләр. То есть, ну, вот ниндидер технический яктан менә теге технологияларга кызыккан кешеләр. То есть, ну, вот әйтик, менә шундый төрле кешеләр ди, аларның уртак шөгыльләре булмаса да критично түгел дип әйтәсем килә мин. То есть ул бит инде ул үзең әйтмешли качественное времяпровождениены бергә утырып кухняда чәй эчеп, сөйләшеп тә үткәрергә була. Үзең әйттең бит, даже просто сөйләшү дә андый нәрсәгә керергә мөмкин дип. Но бит көн сайын туйдыра. Понятно, что булса рәхәтрәк инде. Ну, булмаса да критично түгел. Критично түгел, ну, блин, скучно бит. Көн сайын утырас, ага, мужик кайта, чәй эчәбез, сөйләшәбез, все, әйтем вәссәлам. Ну, что-то как-то, ну, так. А прикинь, Хамиха уйладым не. Да, син, например, там технарь, там мин творческий, ну, там просто төрле кеше дип алган деме. И если менә мәсәлән синең яраткан кешең, например, балыкка йөрергә ярата, ну, вот, например, син балыкка йөрергә яратасың, әйме? И как бы мин бит беләм, тоже син балыкка йөрергә яратасың. Балыкка йөрергә, балык тотарга түгел, балыкка йөрергә. И минем тоже, например, не смена обстановки хочется, не? И мин белә торып торса, ул сиңа ошый? А чё не попробовать? Миндә, например, балыкка барасым килә. Прикольно, прикольно. И сиңа приятно. Хатын меня там поддержала. Ну, типа... Ну, типа, разделила там минем яраткан хобби, например. Ну, неужели сиңа приятно булмас или мин мәсәлән киләм? Иде балыкка барып кайтый әле. Просто утырып торабыз. Блин, себя приятно было или честно? Ну, приятно, белмим. Юк, балыкка йөрү, природага чыгу, ул минаны бүтән нәрсә белән бәйлим. Мисал өчен, ир-атларның вакыт аларның үзе генә калырга кирәк аңа. Хатын-кызларга тоже. Менә ни өчен бүтән безнең теге әтиләрнең поколениясының булган гараж, алар теге киттем мин гаражга. Ул анда гаражда, может быть, бер нәрсә дә эшләмидер. Ул бит может анда ул бәлки анда просто утырып торадыр. Просто менә алай стенага карап.
Ну, то есть, минем әйтәсем килә, ир-атның шундый мохтаҗлыгы бараның. Үзе генә Хатын-кызларның да. бик әйбәт һәм аны дөрес иттереп кабул итәргә кирәк. Так вот, про общее времяпровождение. Тормышна да, сез молодцы, тени гаилә кырдыгыз ди. Но аның кемдер ул все, там мен например өйләндем, кияүгә чыктым и все будет шикардус дигәндәй. Но аның өстендә бит көн сан эшләргә кирәк. Подпитывать надо. Там бренди. Бренди. Во, кстати, бренди свиданиялар оештыргаймы? Без повода хоп, шеше кап килдең. Вот сразу менә плюс 100 настроение булайны хаттың, әйме? Или балаларыгызны там әти-әниләргә калдырдыгыз да, или нәнәгә хоп кинога бардыгыз. Там, о, классно, ах, яшьякта кебек, например. Или короче, төрле шундай әйберләр булырга может. Ну, вот хатын-кыз өчен вообще супер важно инде андай әйбер, әйме? Иратка мәсәлән, как бы не особо важно бит инде андай әйберләр, әйме? Ну, по чесноку. Сән тоже не особо важно. Типа, яшибез, все нормально же. Но аның тоже төрле кеше булырга мөмкин. Кемдер өчен мөһим түгел, кемдер өчен мөһим булырга мөмкин. Үзең әйтмешли, бар бит инде, ну, кемдер өчен сүзләр мөһим, кемдер өчен анда физический контакт. Хәзер мин тыңлап утырам да, как будто бы әзрәк төрле әйберләр турында сөйлибез. То есть, менә мин уйлаганда общее времяпровождение. Может быть, ул теге ир-атлар белән хатын-кызларның просто восприятиесе бүтәндер. Общее времяпровождение минем өчен ул теге ниндидер общий теге кызык, вот мин вакытны үткәрәм, минем өчен теге мавыгып ниндидер нәрсә эшләргә, ул вот белмим мин. Син полностью кирип китәсең аңа. Аңа вот, то есть, общее времяпровождение качественное дип әйтәсең бит инде син. Качественное времяпровождение. Ул сезнең өчен мин аңлавымча, ул әйбергә дә вовлеченный булу. Әйме? Һәм кем белән ул әйберне эшләвеңдә мөһим. Син әйтәсең сериал карау. И ул сериалны карарга кирәк беренчедән. Мин дә кызыксынып карарга тиеш. Син дә кызыксынып карарга тиеш. Һәм менә шундый нәрсәләрне как будто табырга кирәк. Но минем өчен качественное времяпровождение. Әгәр дә ул кино миңа кызык булса, Миңа пофиг, бармы син или ну әйе. Понимаешь? То есть минем өчен ул как будто андый төшенчә, как будто бы даже отсутствует шикелле. Ну, то есть минем өчен вот синең белән вот ничек әйтим, вот синең белән булдым икәнлеген, вот мин синең белән булдым икәнлегемне аңлау өчен миңа ниндидер әйбер эшләргә кирәк түгел. То есть миңа вот синең белән вот просто даже можно бергә утырып бер нәрсә эшләмәскә. То есть вот син минем янда бар, һәм ул миңа җитә. Понимаешь? И шуның өчен в том вот шуның өчен дә мин өйдә булган вакытта, өйдән эшләгән вакытта мин шаккатаем. Ничек инде без бергә вакыт үткәрмибез? Без бит көне буе бергә. Әле бит аның шундый моментлары да бар иде. То есть сиңа кирәк качественное времяпровождение минем яктан инициатива белән. Ну, это бүтән сорау. Вот прикинь, вот ситуация, хатын-кызга вот качественное времяпровождение җитми, и ул шундый, әйдә вот паркта погуляем, инициатива проявляет, ну, ире шундый әйтә, ярар, әйдә, типа, погуляем. А ул еще үпкәли, что, ну, мин сине чакырам, и инициатива проявляю, а ул сиңа как будто кирәк тә түгел. Ну, то есть монда вот ничектер минем вот мозг то есть сиңа качественное времяпровождение кирәк. И еще мин аны оештырырга тиеш үземнең теләк белән. Но миңа качественное времяпровождение җитә. Вот, вот мен сиңа башта әйттем бит, что вот мин беләм, что син балыкка йөрергә яратасың, мәсәлән, әйме? Мин, например, тоже паркта йөрергә яратам, например, әйме? И миңа авыр түгел ул свиданкаларны мәсәлән оештырырга, әйме? Там бер кайдыр барга, там что-то придумать дигәндәй, уйлап табырга. Вообще без проблем. Но син прикинь, ничек приятно, әйме? Не кадәр рәхәт синең ирең менә башында тотсам, ул бит паркта йөрергә ярата. Чакырыйм әле мин аны паркта йөрергә. Әйтә там паркта йөреп килик әле.
Блин, вот же, вот мен шундай шатланар едім, вот шундай эйбірлер. Вот мелочь бейтін, там урамда йөріп кіргейме, но плюс 100-500 к настроению однозначно. Вот сен біле тұрып, то, что маған, мәселен, там паркта йөріге как бы важно. Ну, как бы мен аны yoратам, эйме. Сен ауыр, что ли, там, ойына бір-екі тапқыр мен анда паркта йөріге шақырыға. Жоқ бейт? Жоқ, ауыр түгел. Ну. Әгәр дә менә былай әйтсәң, то есть вот ирот ала да, вот яраш сиңа паркта йөрергә ошый, әйдә алайса график төзибез. Сишәмбе көнне кич белән 6-да без паркка барабыз. Воскресенье без син белән ресторанга барабыз. Эшлиме? Менә шундый нәрсә. По плану ма? И по плану. Менә, то есть менә атнасына менә син төзеп куйдың план. Все. То есть спонтанно түгел, ә менә именно план төзеп. Юк, план ул Вот яхшы. суббота мин балыкка барам, воскресенье без син белән кич белән паркка чыгабыз. Вот, ну, алдан төзеп куйдың планны. Нормально. Яисә все-таки ул бит кирәк Но yok. Но менәмдәй әйберләр булса прикольно, ул ты как гырыф-гадәт була бит инде, мәсәлән, там һәрбер воскресенье без барабыз там бергә тиелешеп, там әтиәниләргә там. Или шалга кайтабыз там әтиәниләргә. Прикольно. Но атна уртасында бренди приколюшкалар булса, ну теге спонтанный. Шул урамга чыгып кирергә. Син аңлайсың, то син эштән, например, иртәрәк кайтасың, как бы син вакытың бар. Можно же там шалтыратып әйтергә, типа, йөреп киләсең килмәме? Или там просто тупо әйдә бергә кибеткә барып киләбез там за продуктами. Ну, сам факт авторизанда бергә барасыз, теге сөйләшәсең, итәсең, уже прикольно бит инде. Короче, мин аңладым. Мин вот теманы сайлаганда, качественное времяпровождение дигән теманы сайлаганда, эмес, без бит аны турында сөйләшкән идек. Минем башымда совершенно бүтән әйберләр иде. То есть монда просто без ул төшенчәне төрлечә аңлыйбыз. То есть синеңчә качественное времяпровождение ул даже элементарно магазинга барып килү, бергә сөйләшеп, понимаешь? Да. Ә мин бит сөйләшә башлаганда, мин башта тотканым мондай әйбер. То есть менә бар ике кеше, аларның үзләренең интереслары бар. Үзләре как бы, ну, как личность сформированы. Үзләренең кызыксынулары һәм алар өйләнешкәч, то есть минем өчен качественное времяпровождение, алар как будто бы үзләре табырга тиеш ниндидер общее увлечение, чтобы бергә ул увлечениене ясарга, бергә эшләргә, чтобы аларга кызык булды бер-берсе белән. Мин менә шул төшенчәгә әйткәнем, что андый әйбер, ну, не обязательно булырга тиеш. Менә күрәсеңме? Просто ул төшенчәне мин дөрес аңламаганмын. Нинди нәтиҗә ясыйсың итоге? Итого сөйләшергә. Но, как видите, сөйләшергә не просто сөйләшергә, а аңлатып сөйләшергә. Аңлатып һәм бер-береңне аңлап. Да, тырышырга кирәк инде аңларга. Икенчедән, гади тормышны, ну хотя, юк, алай булмый инде. Юк, кемгәдер просто гади тормыш ошый бит. Эшләп кайта, өйдә утыралар, ашыйлар, телевизор карыйлар, всё, на этом вәссәлам. Кемгәдер ошый андай әйбер. Уртак хобби булмаска да мөмкин. Оказывается, самое главное, бергә магазинга йөрегез. Сөйләшеп, шундый нәтиҗә. Без игътибар, монда иң мөһиме игътибар. Бер-береңә игътибар итәргә, бер-береңә игътибарны бирергә. Шул очракта хатын-кызның башында качественное времяпровождение дигән пунктка галочка куела. Бу елны тагында җиңеләйтер өчен бар бер китап. 5 языков любви дип атала. Но миңа вообще нык булышты. Так что укыгыз.